Жаңалықтар шығарылышы өз үшін башылап жіберді. Студияда Алина Хисматуллина, есенмісіз? Шәһәрдә автобус маршрутлары җитми. Балаларга мәктәпләргә һәм спорт объектларына йөрергә җиттен. Шундый зар белән шәһәрдәшләр Чалытовның кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итте. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Ишек алларын ничек матурларга була? ГЭС бисәсендә шәһәрдәшләрнең фикерләрен тыңладылар. Үз фикерләре белән бүлештеләр, экспертлар сорауларына җавап бирделәр. Чаллыда яшьләр парламентына кандидатлар арасында дебатлар узды. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина. Автобус маршрутлары җитми, балаларга мәктәпләргә, спорт объектларына һәм башка үзәкләргә йөрергә җитен. Шундый зар белән Чалытованың кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, Шулман проспектында хәл аеруча катлаулы. Яңа уку елы башлау алдыннан мәсьәлә тагын да кискенләште диялар. Ләйсән Ханова дәвам итә. Шулман проспектында мәктәпләр шактый күп, шулай ук бирдә спорт объектлары, балалар үзәкләрендә бар, күргәнегезчә, урман зонасы да шушында ук. Буларның барысы да шәһәрдәшләр өчен мөһим объектлар. Алсу Муллахмәтова гаиләсе белән Мәскәү проспекты буенча урнашкан йортта яши. Кызлары Шулман проспектындагы лицейга йөреп укый. Ике проспектны тоташтыручы маршрут юк ди шәһәрдәш. Мәскәү проспектынан Шулманга төшеп була, әле ничек тә булса да. Чөнки 11нче маршрут йөри, анысы да ярты елга бер дип көләп кенә әйтеп була. Ә киридән кайту мөмкинлекләр бөтенләй дә юк. Чөнки иң якын остановка менә ул Вахитова пересечениесендә бар. Остановка Дворец спорта, оннан 26нчы маршрут менә, ул 26нчы маршрут менә бар тик Мирга хәтлегенә, анысы да молодежь тукталышыннан кирип борылып, Зябка таба бара. Бер автобустан икенчесенә күчеп йөрү беренчедән уңайсыз, икенчедән финанс чыгымнарын арттыра. Җәүләп ерактагы тукталышка кадәр бару куркыныч булырга мөмкин дигән фикердә Алсу Муллахмәтова. Бу күпләрне борчый торган мәсьәлә ди ул. Шәһәрдәшләрнең фикерен без дә тыңладык. Отсюда вот нет на Сюмбике проспект, нет маршрута. 27-й останавливается, но вот здесь вот не захватывает. Нет такого, чтобы отсюда доехать, допустим, сразу на Раскольникова. Пассажирской перевозки компаниясы генераль директора Николай Тятюшкин маршрутларны үзгәртү катлаулы һәм акча чыгымнары сорый торган эш икәнлеген билгеләп үтте. Это, конечно, определенные финансы, машины нужно закупать. И ведь, допустим, любой маршрут, завтра же пассажир не привыкнет. Это нужно минимум полгода его раскатывать. Ну, а где мы возьмем дотации? Маршрутлар шелтәрен үзгәртү вәкаләте башкарма комитетка бирелгән. Транспорт бүлеге башлыгы Руслан Ибрахимов билгеләп үтүенчә, якын арада тулайым маршрутларны үзгәртү көтелми. Бу яңа юллар салынган очракта гына мөмкин. Ә инде маршрутлар өстәү участокта транспорт хәрәкәтен арттыра. Бу исә юл иминлегенә кире дә тәэсир итәргә мөмкин ди ул. Шулай да башкарма комитетта билгеләп үтүләренчә, шәһәрдәшләрнең теләк тәкъдимнәрен кабул итәләр, тикшерәләр. Фикерләрне транспорт бүлегенә юлларга мөмкин. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Чаллыда безнең ишек алды программасы кысаларында очрашулар дәвам итә. Бөтен Татарстан буенча территорияләрне төзекләндерүгә республика бюджетыннан 50 миллиард сум акча бүлеп бирелә. Программа 5 ел дәвамында республиканың барлык шәһәр һәм район үзәкләрендә күп фатирлы йортларның ишек алларын төзекләндерү бурычын куя. Очрашуларның чираттагысы ГЭС бисәсенең 10нчы комплексында узды. Давайте вот здесь детскую площадку тогда делаем, да, вот такую, а здесь большую спортивную. Салкын һава торышы булуга карамастан ГЭС бистәсенең 10нчы комплексында очрашу узды. Аның көнен үзгәртмәделәр. Шәһәрдәшләр үз микрорайоннарында территорияны төзекләндерү буенча теләк тәкъдимнәрен җиткерде. Депутат командасы аларны республиканың төзелеш министрлыгына тапшырачак. Анда Татарстан шәһәрләре һәм районнары ишек алларын реконструкцияләү проектларын эшләү бара. Беренчедән, жулларны ясарга кирәк. Кешеләргә тротуар ясарга кирәк. Кеше особенно яз көне, көз көне сулар, ну, знаете, да, какие дороги. И машиналарга урын кирәк инде. Квартирага бинеп булмый машинаны. Юллардан тыш спорт майданчыгы да кирәк диләр 10нчы комплекста яшәүчеләр. Биредә яңа балалар майданчыгы бар, аны җирле үзләре уткан грант акчасына ясатканнар. Шәһәрдәшләрнең тагын бер теләге этләрне урамда йөртү өчен махсус майданчык булдыру. Надо все это дело как-то культурно обустраивать. Мы постоянно слышим нарекания со стороны жильцов о том, что вот выгуливают собак и так далее. Депутатлар белән безнең ишек алды программасы кысаларында очрашулар 6 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гадина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Яшьләр үзләре белән таныштырды, фикер алыштылар, сорауларга җавап бирделәр. Орион яшьләр үзәгендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы каршындагы яшьләр парламентына кандидатларны сайлап алу дебатлары үтте. Алар 2 көн дәвам итте. Каким вы видите пути развития привлекательности нашего региона?
Дебатларда вакыт шикелле, билгеле бер вакыт эчендә үзем белән таныштырырга, экспертларның һәм залдан яңгыраган сорауларга төпле җаваплар бирергә кирәк. Биредә чаллы гына түгел, Түбән Кама, Алабуга, Нурлат вәкилләре дә катнаша. Шәһәрдәшебез Рафаэль Вәлиев яшьләр сәясәте өлкәсендә эшли. Булган тәҗрибәм үз алдыма куйган максатларга ирешергә ярдәм итәр дигән фикердә егет. Минемчә, безнең шәһәрдә студентлар, яшьләр өчен җәмәгать транспортында йөрер өчен льготалар булырга тиеш. Һәм шушы инициатива белән үзем чыгарга телим. Әлбәттә, иң мөһим сорау яшьләрне эшкә урнаштыру соравы. Дәүләт Советы каршындагы яшьләр парламентына сайланырга теләүчеләр күп. 100 урынга 400-дән артык кандидат гариза җибәргән. Хочу сказать, что очень разная молодежь, очень разные позиции, отличаются значительно 3 категории. Это самовыдвиженцы, представители районов и руководители, представители НКО, некоммерческих молодежных организаций. Вот. Но объединяет их одно – это желание работать, желание реализовывать свои проекты. У кого-то больше опыта, у кого-то меньше, но у всех есть амбиции, всех хотят, у всех горят глаза, и это на самом деле самое главное. Яшьләр парламентына кандидатларны сайлау molparlament.tatar сайтында үткәрелә. 6 сентябрьгә кадәр тавыш бирергә мөмкин. Мәрьям Файрушина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. 5-нче балалар техник иҗат үзәгендә КАМАЗның уникаль моделен ясаганнар. Радиоидарә итешле кечкенә автомобиле җирдән йөреп кенә калмый, оча да. Аны ясауга 2 айлап вакыт киткән. Модельне КАМАЗның 50 еллык юбилеена багышлаганнар. Техник иҗат үзәгендә килгән балаларның күзләре янып тора. Алар зур кызыксыну белән үзенчәлекле КАМАЗ моделен карый. Оча торган машинаны көн саен күрмисең бит ди алар. Миңа бу модель бик ошады. Анарысын мин аны ясармын. Оча торган КАМАЗны Михаил Дмитриков һәм аның укучысы Евгений Абрамов ясаган. Мы решили создать миниатюрную модель КАМАЗа. Потом, посоветовавшись, решили модернизировать ее до летающего. В принципе, у нас получилось. КАМАЗ летает. Все это в честь 50-летия завода. Башта машинаның махсус программада сызымнарын сызганнар, беренче модельне җыйганнар, хаталар да шунда күренгән. КАМАЗ бар тик 3-нче талпынышта гына очып киткән. Только с 3-й модели у нас получилось, чтобы модель начала ездить сначала по земле и, естественно, уже потом летать. КАМАЗ модели нибары 200 грамм тирәсе. Көн җиле булгач, аның белән идарә итү катлаулы ди аны ясаучылар. Шулай да булдырдылар. КАМАЗ очышына безнең иҗат төркеме дә шаһит булды. Лилия Гатина, Лейсан Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезне республика һәм шәһәр көне белән тәбрик итеп, сау булашам, исәнмин булыгыз. Җәй айында гына Яршалы клиника санаторийсында путевкаларның бәясе 9900 сум. Шалтыратыгыз 56 76 11 телефоны буенча. Продаются земельные участки от 1 миллиона 100 тысяч рублей в поселке Тарловка, берег Камы, Сосновый Бор. Каждому покупателю сертификат на обустройство дома в подарок.